Сәлемсіз, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасаншина. Әлмәтлеләр файдалы хезмәттәшлек тәҗрибәсе белән бүлешә. Ознакай фермерлары терлекчелектә остара. Нефтчеләр бөгелмәлеләрне мәдәнияткә якынайта. Кванториумда 5-нче социаль юнәлешле коммерцияле булмаган оешмалар форумы кысаларында 9-нчы секцион утырыш узды. Ул бизнес, хакимият һәм коммерцияле булмаган оешмаларның хезмәттәшлек тәҗрибәсенә багышланган иде. Если есть какие-то проблемы, вопросы, предложения, мы их, конечно, будем фиксировать и обязательно их учтем на пленарном заседании. Секция утырышында катнашучыларны республиканың иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева сәламләде. Әлеге секция беренче түгел, ул 5 июльдә Казанда башланып китә. Анда мәдәният өлкәсендә эшләүче республикабызның коммерцияле булмаган оешмалары җыела. И уже на протяжении заседаний в Актаныше, Болгаре, Актанышта, Булгарда, Алабугада узган утырыш барышында біз коммерцияле булмаган оешмаларның эшен тагын да нәтиҗәлерәк төзергә ярдәм итүче мөһим мәсьәләләр турында фикер алыштык. Выстроить еще более эффективную работу наших некоммерческих организаций. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов мондый хезмәттәшлек җәмгыять өчен файдалы булуын билгеләп үтте. Очрашу коммерцияле булмаган оешмалар, бизнес һәм хакимият почмагының үзара бәйләнеш нокталарын табарга һәм уңышлы уртак эш итәргә мөмкинлек бирәчәк ди ул. Бүген районда 215 социаль юнәлешле коммерцияле булмаган оешма эшли. Шуларның 149-ы иҗтимагый, 66-сы дини оешма. 2021 ел нәтиҗәләре буенча 9 оешма президент грантларын ала. Яңа 5 коммерцияле булмаган оешма ачыла. Семинарлар, консультациялар үткәрелә, кирәкле һәм мөһим проектларны торгызу һәм гамәлгә ашыру буенча эшләр башкарыла. Zoom аркылы видео форматта Татарстан Республикасы икътисад министрының беренче урынбасары Олег Пелевин кушылды. Алга таба сүз Татнефть компаниясының грантлары программасы җитәкчесе Эльмира Газизовага бирелде. Ул Татнефть компаниясы грант программасының коммерцияле булмаган оешмаларга ярдәм итү хакында сөйләде. Энергия добра конкурсы гамәлдә булганнан бирле Татнефть компаниясыннан 706 проект 583 миллион сумлык ярдәм ала. Нәтиҗә ясап грант процедуралары безгә Татнефть компаниясенә, шулай ук Хәйрия фондына социаль өлкәдә эшне системалаштырырга, коммерцияле булмаган секторга иҗтимагый әһәмиятле проектларны гамәлгә ашыру өчен күбрәк актив, инициативлы гражданнарны җәлеп итәргә мөмкинлек бирде дип әйтергә була. 9-нчы секция утырышында 100-гә якын кеше катнашты. Алар коммерцияле булмаган оешмалар җитәкчеләре, гражданлык активистлары, бизнес вәкилләре, Хәйрия фондлары җитәкчеләре һәм активистлары. Ознакай районы Тымытык авылында крестьян-фермерлык хуҗалыгы белән шөгыльләнүчеләр шактый. Шуларның берсе Флорид Муллакаев. Әлеге хуҗалыкта бүгенге көндә барлыгы 130 баш ире мөгезле терлек исәпләнә. Шуның 70-е савым сыеры. Теманы Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Бүгенге көндә Муллакаев крестьян-фермерлык хуҗалыгында 300 гектар мәйданда җир исәпләнә. Печән чабу, уру, җыю эшләрен башкарыр өчен техника җитәрлек. Колесный 4 трактор бар, bir гусеничный трактор бар. Ул колесный тракторларның икесе яңа. Берсен әле менә 21 елның көзендә генә кайттым. Комбайн бар, бүтән печән кораллары, печән чабу, печән урау, печән җыю, бүтән кораллары бар. Муллакаев крестьян-фермерлык хуҗалыгында маллар шактый, техника да җитәрлек. Менә бу өр-яңа Беларусь тракторын ул әле узган елның көзендә генә алып кайткан. 2016 елда Флорид Муллакаев республика программасы кысаларында сөтчелек буенча 2 миллион 100 мең сум күләмендә грант ала. Шул елны маллар сатып ала, техниканы яңарта, басу җирләрен арттыра. 2016 елны алган идек без грант. Сөтчелек буенча сыерлар белән инде. Менә шул елдан 10-чыда эшләдек инде без. 10-чыда безнең малларыбыз 20 башлап сыер бар иде. Грант алганчыда техникаларыбыз да бар иде. Но грант алгаштан бик көч биребрәк эшли башладык. Техникаларны яңарта башладык, маллар алдык. Басуларны арттырып җибәрдек. Сөтчелеккә килгәндә хуҗалык даими 600 литр күләмендә сөт тапшыра. Сыер сау, бозау үчертү тормыш иптәшем Миләүшә өстендә, диде хуҗалык җитәкчесе. Мин инде иртән сыер саучылар менән чыгып китәм. Аларның сау бетергәннәрен көтәм, сөтне тапшырышам инде. Аннан соң кайтып яшь бозауларымны карыйм. Яшь бозауларым күп, аларга сөт чиртәм.
Пішен салам, су берем инде. Қойткаш яңадан үй эшләренә кирип китәм. Анан кич белән тагын дойкага чыгып китәм. Җитешергә тырышам барсына да. Хуҗалыкта бүгенге көндә 2 сыер саучы, 2 механизатор хезмәт куя. Быелгы уңыш узган ел белән чагыштырганда 3 артык чыга. Басуларда 150 гектар арпа, 40 гектар будай бар. Еллар бик әйбәт килде быелгы язлар. Былтыр да безнең сатып алмадым дияргә кирәк. Сатып алмадым. 1 грамм кормада сатып алмадым. Соламда, пешенде җитте үземнеке. Бөртекле ниләрдә фуражга да җитте. Менә хәзер битеп маташа как раз кына булган инде. Быел 2-3 күбрәк пешеннәрне җыеп алдык 60 гектар җирдән. 1400 рулон пешен җыеп алдык, югары сыйфатлы. Миләүшә һәм Флорид Муллакаевлар гаиләдә 2 ул тәрбиялиләр. Денислам белән Илнас олы ярдәмчеләр. Муллакаев крестьян фермер хуҗалыгы алга карап яши бирә. Бүген алар җиң сызганып эшли дә, табыш алып мул тормышта яши дә беләләр. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәрнең мәдәни мөхите дип аталган проект Татнефть җәмгыяте ярдәме белән тормышка ашырыла. Ул Татарстан Республикасы шәһәрләрендәге яңа төзекләндерелгән паркларда, скверларда, җәмәгать урыннарында алып барыла. Бөгелмәнең җәйге мәдәни тормышы кызганнан кыза дияргә кирәк. Һәр шимбә көнне берничә мәйданчыкта шәһәр һәм районның профессиональ һәм үзешчән сәнгать коллективлары, ансамбльләр, аниматорлар чыгыш ясый. Бөгелмәлеләр буш вакытларын балалар паркында, үзәк мәйданда, яшьләр сарай һәм техника йорты янында бик теләп үткәрәләр. Бу атнада безнең төшерү төркеме әлеге мәдәни чараларны барлады. Шәһәр үзәге хуҗабикәләр кулында, һәрберсе үзләре ясаган кайнатмалары белән. Алар Вәринҗә бәйрәмендә узасы бәйгегә дип төрле варенье кайнаткан. Бәйрәм һәм бәйге өчен татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре җаваплы. Биредә инде без күреп торасыз, самоварларыбыз кайнап тора, кунакларыбыз җыела әкренләп. Безнең быел бәйрәмебездә катнашучылар да бихисап 20-гә якын кеше гариза биргән иде. Менә инде без аларның варенҗәләрен кабул итәбез. Алар инде һәр хуҗабикә үзенең товарына реклама ясый. Кайнатма абрикостан, урман җиләкләреннән карлыганнан әзерләнгән. Араларында экзотиклары да бар. Карбыз кабыгыннан, кавын һәм апельсиннан, яшел помидордан, чыршы күркәләреннән. Рәсимә Калимуллина бу конкурста беренче тапкыр катнаша. Бәйгегә чия кайнатмасы алып килгән. Бу бәйрәмдә мин беренче тапкыр гына минем вареньем чия вареньесы. Әлбәттә, шушы бәйрәмдә дуслар белән, менә үзебезнең сердәшләр белән бергә биеп, җырлап шәйләр эчәсе килә. Менә шушы бәйрәм гел булып торсын ие, һәр елны булсын ие. Ул бит кешенең күңелен шундый күтәрә. Үзәк мәйдандагы халык варенье белән сыйланганда, балалар паркында балалар өчен төрле чаралар оештырдылар. Сабын кулклары тамашасы дисеңме, биюләр, сабын кубыгы белән тулган мәйданчыктагы дискотека. Мондый каникуллар кичкенә бөгелмәлеләр хәтерендә генә түгел, аларның әни-әниләре өчен дә истәлекле чара булып калачак. Хотелось бы, чтобы чаще проводились такие пенные вечеринки, праздники для детей. Это очень супер. Кемгәдер бию, кемгәдер спорт уеннары. Уеннарның күңел аланы, күңел ачу программасы нәкъ менә шундыйлар өчен. Аны Кызыл Армия урамындагы мәдәният һәм ял паркында оештырдылар. Биредә төрле уеннар уйнарга, кул эшләре буенча мастер-классларда катнашырга мөмкин. Техника йорты янында Танцы под небом проекты кысаларында мастер-класслар төрле бию юнәлешләре буенча оештырылды. Бу юлы барлык катнашучылар да үзләрен сальса стилендә сынап карады. Айгөл Шарафиева, Зирак Сәйеткулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Шәһәр паркының үзәк мәйданында стритбол буенча 3-3 Татарстан лигасының 3-нче туры узды. 45 команда үз осталыкларын күрсәтү өчен баскетбол мәйданчыгында очраштылар. Толырак сюжетта. Стритбол уены баскетболга охшаган, әмма аларның әлбәттә берничә аермасы бар. Беренчесе ул уен мәйданчыгы күләме. Стритболда ул баскетболның стандарт мәйданчыгының яртысын тәшкил итә. Икенче аерма булып уенчылар саны тора. Стритболда гадәттәгечә 3-3, баскетболда 5-5 уйныйлар.
Стритбол олимпия спорт түрі. Шуңа күрә дә аның шәһәребездә популярлыгы арта. Быел ярышларда 4 кеше катнашкан 45 команда көч сынашты. Турнирда 4 яшь төркеме, 14-16 һәм 16-18 яшьлекләр, иратлар һәм хатын-кызлар категориясы. Аларның һәрберсендә 3 команда. У нас игра идет по времени 10 минут или что раньше, 8 минут или 21 очко забито. То есть команда, которая забивает 21 очко, она выигрывает. Артем волейболисты командасы уенчысы, ул барлык 3 турда да диярлек катнаша. Киләчәгендә баскетбол белән бәйләргә тели. Мне нравится, тут получаешь особые эмоции, тут встреча с друзьями, тут атмосфера очень прикольная. Турнир Татнефть компаниясының хәйрия фонды ярдәме белән үткәрелә. Җәй дәвамында 3 тур уза, һәм финал сентябрь аенда шәһәр көнендә узачак. Олия Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, монтаж операторы Олия Байрамалова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.